Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Яшьләрдән иң кыю фикерләр Казанда безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе дигән 10-нчы республика форумы эшли. Татарстанда яшәүчеләргә шикаят һәм тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итү мөмкинлеге артты. Төбәк белән идарә итү үзәге ачылды. Яшьләрдән иң кыю фикерләр Казанда безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе дигән 10-нчы республика форумы эшли. Форумның беренче эш көнендә мәйданчыкта финалга чыккан проектларны тәкъдим иттеләр. Яшьләр нинди уй-фикерләре белән уртаклашты, нәрсәләргә һәвәс булуларын күрсәтте. Бу хакта киләсе репортажда. Мы шьем сумки и наносим на каждую из них индивидуальный дизайн. В нашей команде трое. Киләчәктә экологик яктан чиста кечкенә букчалардан файдаланып булачак. Алар гадәти төргәк пакетларны аштыра. Шулай итеп укучылар табигатьне саклауга өлешләрен кертә. Без мөһим эш башкарабыз һәм глобаль проблеманы менә шулай хәл итүебезгә шатбыз. Безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе форумының генәшәдәге стендында телне саклауның мөһимлеген аңлаталар. Туган телгә ихтирам уяталар. Это довольно интересно, когда ты идешь по улице, видишь надпись на латинице. Кеше ерактан инглиз телендә язылган дип уйлый. Якыннан күргәч, анда татар телендәге сүзләрнең язылуын аңлый. Без барысына да туган телнең мөһимлеген аңлатабыз. Тел турында сөйлибез. Шулай итеп, яшьләр форумында катнашучыларның фикерләре бердәм киңлеккә үрелә. Иң яхшыларын тормышка ашыралар. 10 ел эчендә әлеге мәйданчыкта 100дән артык уңышлы проект башлангыч алды. Яшьләр өчен менә без ел саен шундый бер нәтиҗә ясыйбыз. Бик зур үзгәрешләр, бик матур эшлисез, бик шатланып, горурланып, сезнең эшегезгә зур бәя бирәбез сезгә. Бик зур рәхмәт. Этот год для нас был уникальным в каком-то смысле. Бу безнең өчен уникаль булды. Һәр районда яшьләр парламенты барлыкка килде. Бу парламент депутатларын яшьләр үзләре сайлады. Без сайлау культурасын тәрбиялибез. Яшьләргә берни дә бәйле түгел дигән фикерне юкка чыгарга тырышабыз. Бу көндәрдә Казанда Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшь эшмәкәрләре зур масштабтагы фикерләрне туплый. $20,000 приз фонды өчен тырышалар. Быелдан башлап кешеләрне берләштерәләр. Татарстанда яшь дипломатларның проект офисы эшли башлый. С огромным количеством молодых людей. Яшьләр арасында дипломатик мөнәсәбәтләрнең ныгуы иң нәтиҗәле хезмәттәшлек аламы ул. Биредә IT паркта җиңүчеләр форумы кылач җәйде. Грант конкурслары лидерлары яшьрәк коллегаларына фикерләрен гамәлгә ашыру өчен ничек итеп финанс ярдәм алулар турында да сөйлиләр. Фәнис Мөхәммәтов, Диана Василова, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары. Ознакай шәһәрендә яшәүчеләрнең иҗат белән шөгыльләнү, сәләтләрен үстерү, талантларны ачыклау өчен мөмкинлекләр артты. Шәһәрдә күп функцияле үзәк ачылды. Яңа юл микрорайонында 30 урам исәпләнә. Анда 3000-нән артык кеше яши. Шул исәптән җир кишәрлекләр алган күп балалы гаиләләр дә бар. Шуңа күрә тантаналы шартларда кызыл тасманы кисәргә үзәкнең булачак төп хуҗалары сабыйларга ышанып тапшырдылар. Биредә 200 тамашачыга исәпләнгән уңайлы зал, китапханә, фельдшер-акушерлык пункты түгәрәкләр өчен кабинетлар җиһазландырылган. Шунда ук территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре халыкны кабул итүне дә оештырачак. 3000-нән артык халык яши, һәм инде шундый үзәк булды. Монда инде ФАП та була, аптекасы да булачак. Шундый зур зал, библиотека, шулай инде тол җитәкчесенең урыны булачак. Анда инде бик күп балалар, бик күп яшьләр, һәм инде менә барыбызны да шундый матур вакыйга белән тәбрик итәм. Бу инде үзәк центр халыкка тәрбия ягыннан да, һәм инде яшьләребез өчен дә шундый бер ял урыны булачак. Монда инде төрле концертлар, төрле чаралар үткәрергә була. Халык контроленнән тыш Татарстанда яшәүчеләргә шикаят һәм тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итү мөмкинлеге артты. Төбәк белән идарә итү үзәге ачылды. Кул үзәк тәүлек әйләнәсе һәм ялларсыз эшләргә әзер. Бу хакта республика хөкүмәте йортында узган брифингта хәбәр иттеләр. Тулырак киләсе язмада. Оксана Галиуллина җәен паркларны яшелләндерә, ә кышын урамда кар кри. Эш гадәти ди. Тик хәзер махсус техника ярдәменнән баш тартмас иде. Чтобы техника была в помощь все-таки. Техника ярдәмгә килсә яхшы булыр иде, чөнки территорияләр зур, җыештыру авыррак. Күп санлы урам җыештыручыларның фикерләре уртак. Элегрәк халык контроленә, коммуналь хезмәтләрнең территорияләрне җыештыру буенча эшенә карата шикаятьләре дә азрак керә иде. Ә хәзер аларның саны арткан.
Быел халык контроле сервисына барлыгы 72 меңнән артык мөрәҗәгать кергән. Аларның 80%-ка якыны хәл ителгән. Моннан тыш, хәзер бу күрсәткеч 55%-тан кимрәк булган бер генә районда юк. Саба районында, мисал өчен, ул 90%-ка җитә. Сәламәтлек саклау дигән яңа категория кертү күздә тотыла. Бүгенгә поликлиника һәм хастаханә категорияләре бар. Без шушы учреждениеларга кагылышлы мәсьәләләрне генә кабул иттек. Сәламәтлек саклау категориясенең даирәсе киң. Торак коммуналь хуҗалыгы, урман хуҗалыгы да шуңа керә. Халык контроле белән бер рәттән хәзер мөрәҗәгатьләрне төбәк белән идарә итү үзәгедә кабул итә. Ковид буенча кайнар линия зур кызыксыну уятты. Ул тәүлек буе эшли. 24 сәгать режимында кол үзәкнең 50 операторы Татарстанлыларны тыңларга әзер. Лилия исемле робот ярдәмче дә сорауларны кабул итә. Өстәвенә озын телефон номерынан тыш кыскасына 122-гә дә шалтыратырга була. Алга таба без шалтыратуларны оператив кабул итү өчен 03 һәм 122 хезмәтләре белән турыдан-туры телефон элемтәсен оештырырга планлаштырабыз. Элек заманчалаштыруга кадәр кайнар линиягә 200 кеше керсә, хәзер 1000-нән артып китә. Бу елларда гына да операторлар 1200 мөрәҗәгатьне теркәгән. Еш кына кол үзәккә 35-тән 50 яшькәчә кешеләр мөрәҗәгать итә. Хәер, эш шалтыратулар буенча гына бармый. Социаль челтәрләр мониторингы шулай ук бик күп проблемаларны хәл итәргә ярдәм итә. Ойзля Батырханова, Инна Данилова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Республикада сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр декадасы барышында күп кенә чаралар билгеләнгән. Ул 10 декабрьгә кадәр дәвам итә. Татарстанда онлайн һәм офлайн форматларда 500-дән артык төрле чара планлаштырылган. Рәсми мәгълүматларга караганда, Татарстанда мөмкинлекләре шикләнгән 290 меңнән артык кеше яши. Шуларның 16 меңгә якыны балалар. Бу хакта Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Пандемия чорында барлык хезмәтләр күрсәтү үзәкләре дистанцион форматка күчте. Республикада социаль инклюзив чараларга зур игътибар бирелә. Айрым кешеләр төрле юнәлешләрдә актив катнашалар. Авыруларны иртә ачыклап, дөрес диагностика куюга өстенлек бирелә. Тернәкләндерү үзәкләрендә ата-аналарны мөмкинлекләре шикләнгән балаларны карауның төп ысулларына өйрәтүче мәктәпләр булдырылган. Быелгы кышта Казанда 9 өсте ябулы һәм 9 ачык шугалак эшләячәк. Аларда 3000-нән артык тимер аякны прокатка бирү пунктлары оештырыла. Айрым алганда Кремль яр буендагы шугалак инде эшли башлады. Кремль яр буенда балалар шәһәрчеге, кафе һәм тимер аякларны прокатка бирү пункты да бар. Тиздән Ширемдәге хоккей үзәгендә, Тосма стадионында, Ширккүл паркында, Имәнлек урманында һәм Урман аръягы торак массивындагы Солнечный ял базасында да шугалаклар ачу күздә тотыла. Татарстан радиосында бөек композитор Салих Сәйдәшевнең 120 еллыгына багышланган атналык бара. Радио эфирында мәшһүр татар композиторы турында тапшырулар, шулай ук татар язучыларының Салих Сәйдәшевкә багышланган әдәби әсәрләре яңгырый. Радио тыңлаучылар Сәйдәш җырларын, аның зәңгәршәл һәм наемщик музыкаль драмаларынан фрагментлар тыңлый ала. Атна дәвамында 18 сәгать 25 минутта Татарстан радиосы Салих Сәйдәшев музыкаль мирасының иң яхшы үрнәкләрен тәкъдим итә. 13 сәгать 10 минутта башлана торган Татарстан дулкынында тапшыруында үзәктә Салих Сәйдәшев иҗаты тора. Тулырак мәгълүматны безнең сайттан карый аласыз, ул экранда күрсәтелгән. 9 декабрьдә халык шагыйре Хәсән Туфанның тууына 120, 14 декабрьдә халык җырчысы Фәрида Кудашеваның тууына 100 ел. Татарстан радиосында татар халкының бу мәшһүр шәхесләренә багышланган махсус атналыклар да булачак. Киләсе ярты еллыкка газета, журналларга язылуның иң кызу чоры башланды. Ташламалар белән язылып карарга да мөмкин. Яңа елга аяк баскач матбугат битләре яңа проектлар, кызыклы язмалар белән баеп китә. Сөембикә журналлары редакциясе мультимедиа форматта яңалыклар кертү буенча алга бара. Телне саклау мәсьәләсен күтәреп, татар гаиләсе проектын башлап җибәрергә уйлыйлар. Кая барсак та безне шулай каршы алалар, Сөембикә дип, Азат хатын дип, Азат хатын чагында искә төшерүчеләр әле бик күп. Бүген менә күпләр билет инде электрон вариантка чынлап та күчеп бетте инде. Безнең дә ул электрон вариантыбыз да бар, сайт та бар. Шуңа карамастан безнең укучыларыбыз бар бүген кимеми. Журнал ничек озак яши дигәндә без менә бер гасырдан артык аны халык яратуы яшәртә торгандыр. Башка басмалардан ул үзенең теленең матурлыгы белән аерылып тора һәм бу без аны чынлап та үзебезнең туган телен саклауга керткән бер эшебез дип саныйбыз. Һәм менә киләсе елда шушы телне саклау буенча проектлар безнең берничә булачак журналда. Гаиләләр белән бәйле, гаиләдә телне саклау белән бәйле.
проектлар, ул видео проектлар да булачак. Аларның бөтен сирне ачып бетермик инде укучыларга алар калсын. Менә журнал аша алар аның белән танышып барлар дип уйлыйм. Бүген 2 декабрьдә Татар дәүләт филармониясендә «Илһамнан илһамга» дип исемләнгән концерт узачак. Ул Илһам Шакиров истәлегенә багышлана. Татарның мәшһүр баритонының моңнары халыкка кайта. Әлеге олы вазифаны татар җыр сәнгатенең иң яхшы тенорларының берсе, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Алтын битлек Россия театр премиясе лауреаты Илһам Вәлиев башкарачак. Илһам Вәлиев белән бер сәхнәдә Казан Нуры оркестры, Рәшит Ваһапов фестивале лауреатлары да чыгыш ясый. Концертта барлык саклану чаралары да каралган. Казанда яшь режиссерларның 12-нче Һөнәр бөтен Россия театр фестивале ачылды. Татарстан театрларының 16 спектакле күрсәтелә. Фестивальдә барлыгы 11 театраль коллектив катнаша. Һөнәр фестивале яшь режиссерларга үзләренең сәләтләрен ачу, осталыкларын күрсәтү мөмкинлеген бирә. Фестивальнең мәгариф программасы да тәкъдим ителә. Габдулла Кариев театрының кече залында танылган театр тәнкыйтьчеләре лекцияләр укый. Исегезгә төшерәм, яшь режиссерларның Һөнәр фестивале беренче тапкыр 2009 елда ук Камал театры башлангычы белән узган иде. Аны Мәдәният министрлыгы белән Республика театры әһелләре берлеге хуплады. Шуннан бирле фестивальне Габдулла Кариев театры уздыра. Яшь режиссура тамашачыларына үзенчәлекле формалар белән, үзенчәлек эчтәлек белән театрга тартырга тиеш. Ә фестивальнең максаты да шул. Татар театры гомумән театр сәнгате үсүе дә, аның торышы да яшьләрдән тора. Былтыр 23 театр катнашкан иде, быел инде бу әлбәттә күпкә кимрәк. Ләкин без борчылмыйбыз, чөнки бик күп фестивальләр туктатылды, үткәрелмәде, онлайн форматта күчте. Ә без Татарстан Мәдәният министрлыгы ярдәмендә быел да шушы катлаулы ел булуга карамастан фестивальне үткәрә алуыбызга бик бәхетлебез. Һәр вазгыяттан ниндидер позитив күренешләрне эзләргә була, һәр минустан плюс табырга була. Менә быел шушындый вазгыят булды, күп коллективлар килә алмады. Аңа каравы, без үзебезнең театрларга, республиканың театрларына зур хөрмәт белән аларның эшләрен бөтенләен күрергә насип булды. Насип булды килергә. Ягъни әйтик узган фестивальләрдә бик нык сайлап алу мөмкинлеге бар иде. Республика театрларына 1-2 театр гына эләгә иде. Менә быел шушы вазгыятны без үзебезчә кулланып, Татарстан театрларының гомумән бөтен театрларын фестивальгә җыя алды. Бу үзе бер позитив, бер күренеш дип сөйләм. Фестиваль бик кызыклы булырга мөмкин. Һәр вакыт бер принциптан чыгып бәя бирәбез. Килгән кунакларга, күрсәтелгән спектакльләргә сыйфат, беренчедә сәнгати сыйфаты, художество сыйфаты булырга тиеш. Тема, тематика, чыглап та көн кадагына туры килергә тиеш проблематика әсәреннән. Һәм әлбәттә артистларның уены һәм беренче чиратта әлбәттә режиссура, чөнки ул бөтен менә шушы артистларны да музыкаль бизәлешендә, сәхнә бизәлешендә ул берләштерә һәм ул бердәм шундый бер иҗат җимеше күрсәтә. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе игълан иткән туган телне популярлаштыру өчен хөкүмәт гранты булдырылды. Шушы көннәрдә әлеге грантка ия булучылар билгеле булды. Алар арасында Теләче районы Алан гомуми белем бирү мәктәбе дә бар. 500 меңлек грант тоткан белем йортында хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина да булып кайтты. Исәнләштек, хәл белештек, елмаештык, көлештек, яхшы кәеф белән менә без дә эскә керештек. Эшкә йөрү белән эшләргә йөрүнең аермасын аңлата торган замана җитте. Ләкин мәгариф системасы эленке салынкы йөри торган тармак түгел. Шул ук вакытта матди техник базаны һәр даим яңартып тору да мөһим. Уку йортларына, мөгаллимнәргә күбрәк ярдәм итү өчен республикада төрле программалар бар. Әмма тулысынча ана телебездә белем бирүче инҗи мәрҗәннәргә тиң мәктәпләр күп түгел. Алан урта мәктәбе шул сирәкләрнең берсе. Кемгә, нәрсәгә кая? Уңга, сулга, алга, артка юнәлеш килешә итә. Сөйлибезгә бу хакта.
Мәктәпнең горурланырлык тарихы һәм үз даны бар. Татарстанның иң яхшы 100 авыл мәктәбе исемлегенә дә кергән алар. Теләче районы Алан урта мәктәбе директоры Гайбадуллин Илсур Вакый улы. Туган телне популярлаштыру өчен хөкүмәт грантына ия булулары да күп еллык тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Мәктәбебез укытучылары арасында 8 укытучының соңгы елларда үткәрелгән Татарстан Республикасы тарафыннан үткәрелгән грантларда катнашып, грантка ия булулары да Республика Россия Федерациясе бүләкләренә ия булучы укытучыларыбызның күп булуы да, алар бүгенге көндә безнең мәктәптә 2 укытучы безнең Россия Федерациясының югары билгеләренә ия укытучыларыбыз бар. Шул ук вакытта 2 укытучы безнең Россия Федерациясының Мәгариф министрлыгы грамоталары бар. Татарстан Республикасының медальләре белән бүләкләнгән 3 укытучыбыз эшли. Һәм шул ук вакытта 14 укытучыбыз безнең Татарстан Республикасының мактау грамотасы белән бүләкләнгән бүгенге көндә. Бу инде шулай ук исәпкә алынды, менә бу безнең нәтиҗәләр чыгарылган вакытта исәпкә алынгандыр дип уйлыйм. Биредә үз ана телебездә белем биреп, милли, зыялы, конкурентлыкка һәм аралашуга сәләтле, үз-үзенә җаваплылык алып эшли белүче, әхлаклы балалар тәрбияләүне максат итеп куйганнар. Безнең дә сезнең белән беләбез, һәрберебезнең тормышыбызга электр сүзе нык үтеп кергән, шулай бит? Гомумән алганда, кичкенә генә мәктәптә әз балалы мәктәп итендә без малокомплектны ибез. Безнең уңышларыбыз шуның хәтле әз балалы булсак тагын күп дип шуны нәтиҗәгә килдек. Һәм безнең тагын төп максатыбыз бит инде үзебезнең районыбызга, республикабызга лаеклы шәхесләребезне тәрбияләү. Мәктәп укучылары иҗат дулкынында да тирбәләләр. Татарстан, нинди горур исем, яңгырыйсы матур җыр кебек, дөнья мәйданыннан даннар ялап, мәңге шашалап, гыр килеп. Үзләре хикәя, әкият, шигырь иҗат итә, нәтиҗәләре дә куанычлы. Илһам иҗади бәйгесендә ел сайын уңышлы чыгыш ясыйлар. Татарстан, Сабантуйлар иле, Тукай, Сәйдәш, Җәлил ватаны, якты нурлар сибеп балкып торсын илебезнең матур алтаңы. Буш вакытларыбызда клубка йөрибез инде, түгәрәкләргә кабатлыйбыз. Без 11нче класста алгач 2-га да әзерләнәбез бар бит инде. Шуңа күбрәк киш белән йөрергә тырышабыз. Ал кирәкме? Гөр кирәк. Мин кирәкме? Юк, сез кирәк. Алар белән эшләүе бик күңелле. Аларның дәресеннән килгәнен зарыгып көтеп торам. Алар үзләре дә инде сөенеп, бүген кружок буламы, бүген түгәрәк буламы дип көтеп торалар. Алга таба да шулай итеп мәктәп белән достату булып, бергә эшләргә язсын. Республика күләм халыкара олимпиадалар җиңүчеләре дә, Клара Булатова исемендәге премия лауреатлары да алар. Мәликә Гыйльманова 2 ел рәттән халыкара туган тел олимпиадасы җиңүчесе, Сәйид Кәримов Җәлил укулары лауреаты. Асыл сүзләреңне туган телем. Биреп торшы миңа аз гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Синнән алган һәрбер сүземне мин күз карасы кебек саклар идем. Ул сүзләрнең затларын сайлап, дуа итеп кенә ятлар идем. 2017 елдан башлап мәктәп географик диктант халыкара мәгърифәт акциясын үткәрүдә мәйданчык булып тора. Барлык райондагы географик укучылар катнаша, укучылар киләләр, юнармейслар киләләр. Бик матур бәйрәм булып, шушы акциядә катнашу балаларга дагы аларны белемгә этәреп тора. Юл хәрәкәтенең яшь инспекторлар оешмасы тәрбиянең альтернатив чарасы булып тора. Бу оешмага балалар бик теләп йөриләр. Алар хәвефсез тәгәрмәч конкурсында елдан-ел зур уңышларга ирешеп киләләр. Алан мәктәбе укучыларының әдәбият сәнгать түгәрәкләренә йөрүләре киләчәктә үзләренә бик кирәк булыр. Шулай да мәктәпнең үрнәк итеп куйырлык эшчәнлеге, физика, химия, математика кебек төгәл фәннәрне татар телендә укулары. Эш пешмакка тигез түгелме? Тигез булса ни өчен тигез?
шул элементларын күрсәтергә. Әлеге мәктәпне тамамлаган укучылар Казан, Прага, Берлин университетларында белем ала, үзләрен креатив индустриядә, фәндә, инженер һөнәрләрендә таба. Күрсәтеп сразу. Тигез. Молодец, tamam. Алан мәктәбенең республикабызда меңнән артык милли мәгариф учрежденияләре арасында иң яхшы 20 оешма исемлегендә булуы зур дәрәҗә. Шул ук вакытта киләчәктә тагын да зуррак максатлар куеп эшләргә сәбәп тә бу. Ләлә Зайнуллина, Тохир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.